управляющая компания «Уют Плюс» прибавляет квадратные метры жилых помещений. Рөстәм Хәбибуллин Казанның Салих Батыев урамы 9-нчы йортта яши. Аңа хезмәт күрсәтүче «Уют Плюс» идарәче оешма өстәмә квадрат метрлар өчен түләтә ди инде 4 ел дәвамында. В 2,5. Мин 2,5-3 тапкырга артыграк түләйм. Җылылык өчен түләү графасында 4,000 язылган. Ә минем 66 квадрат метрлы фатир өчен нибары 900 сум гына чыгарга тиеш. Йортның барлык фатир хуҗалары файдалана торган гомум мәйданын зурайтканнар. 3000 квадрат метр өстәлгән. Аскы катта урнашкан кибетләр мәйданында кушканнар дип шикләнә. Менә ул Салих Батыев урамы 9-нчы йорт. Аның беренче катында чыннан да кибетләр һәм шәхси оешмалар урнашкан. Биредә барлыгы 108 фатир һәм аның хуҗаларына килгән счет фактурага карасаң, алар үзләре яшәгән фатир өчен генә түгел, әмма шушы кулланылмаган мәйданнар өчен түлиләр булып чыга. Иногда выхожу из квартиры и смотрю, вот здесь я кровать поставлю, например, потому что как бы это мое же получается. Әлеге йортта яшәүче башка фатир хуҗаларыннан сорадык. Вы думаете, что платите за юрлиц, которые на первых этажах? Ну, возможно, что-то делится. Система такая у управляющей компании, чтобы усреднить всем плату за тепло. Неважно, ты там считаешь по индивидуальным приборам учета или у тебя идет по каким-то там нормативам. А вы как-то обращались в управляющую компанию? А что только обращаться? Уж обращались тоже. Әлеге йорт өчен җаваплы идарәче компаниядә безгә квадрат метрларны беркемдә истәп язмый дип әйттеләр. Йортта яшәүчеләр үзләре файдаланган гомум мәйданнар өчен түли. Тиеш түләргә башкышка, чердакларга, подвал помещениега. То есть кеше я кергәч подъездга, ул же керми, анда суык түгел бит как урамда. Анда торалар батареялар или калориферлар, которые кирәк җылытырга. Без самостоятельно даже счетламыбыз. Без просто программага кертәбез показания приборларны учета общедомовойларны. Бухгалтерлар самостоятельно ниндидер изменения кертә алмыйлар бөтенләй. Коммуналь хезмәтләр өчен түләү белән бәйле мондый каршылыклар шактый күп, әмма бүген ачык ишекләр көненә килүчеләр аз иде. Каждый день проводим такие. Без бу эшне көндә алып барабыз. 3 айга 2 тапкыр профильле оешмалар катнашында шундый ачык ишекләр көнен үткәрәбез. Бу мөһим, чөнки милек хуҗаларын һәр вакыт ниндидер проблемалар борчый. Көн сайын кайнар линияга 25 мөрәҗәгать килә. Алга таба тикшерү үткәрү өчен Рөстәм Хәбибуллинга йортның техник паспорты белән дәүләт рак инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә куштылар. Хәер, аның бармаган урыны калмаган инде. Шуңа ул Кабат Конституция судына мөрәҗәгать итәргә җыена. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы.